İsәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген дөнья студиясендә менә шушындый бик матур моңнар агылышы, бик матур моңнарыбыз белән башлап җибәрәбез үзебезнең тапшыруыбызны, чөнки бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Россиядәге иң шәп гармончыларның берсе Ринат абый Мөхәддинов. Ринат абый, исәнмесез? Хәерле көн. Шулкадәр шатмын бүген сезне студияда күрүебезгә. Шундый күңелгә якын, күңелгә рәхәт, менә шушлай матур иттереп уйнап җибәрүегез. Менә сүзебезне әйдәгез сезнең кулдагы гармуннан башлыйк әле. Ул шулкадәр матур, камера аша аның шундый җим-җим килеп торулары, шундый матурлыгы, бизәкләре күренәмедер, күренмидер, белмим. Әйдә мактаныгыз әле, каян алдыгыз бу гармунны? Әмне матур көйләрнең яңгырашы шул матур гармуннан торады. Күреп торасың, нинди матур гармун. Ул миңа яңа ел бүләге буларак Кыш бабайдан килгән бүләк шикелле булды. Чөнки бу бөтен дөнья конгрессы бүләге буларак бердән-бер гармун Россиядалар бик сирәк кенә. Мин белгәнем менә Татарстанда миндә булса, Башкортстанда Стәрлетамак каласында тагын берәү бар. Бик сирәк очрый торган, бик сирәк ясала торган Dino Buffetti дигән фирма ясаган, Италия. Бу 5 тавышлы гармун. 5 тавышлы, пятиголосный дип әйтә. Бер төймәгә басканда 5 тавыш яңгыраш. Менә шуңа пятиголосный дип йөртелә. Мондый гармуннар бик узак ясалса да, алар шул тикеле затлы бу гармунны кулга тоткач, аны кире куясы да килмей. Ринат абый, менә миндә генә түгел, тамашачыларда да шундый сорау туырга мөмкин әйме. Татарстанда бер сездә генә дидек әйме, менә шушындый гаҗәеп, ниндидер үзенчәлекле, үзенә бер төрле аның яңгырашы искиткеч. Ни өчен нәкъ менә сезгә насыйп булды бу гармун? Менә бер уйлаганда көтмәгән хәл булса да, миңа насыйп булды. Чөнки Россиядә үтә торган конкурсларда мин беренче урыннарны яулап, күп кенә конкурсларда менә соңгы мираларны әйтеп чыгармын. Менә Россиянең алтын гармончылар дистәлегенә кергән гармончылардан Татарстанда мин берәү. Марида юк бугай, Чувашта берәү бар. Ул теге сирәк. Менә 10 гармончы соңгы үткән 2022 елда үткән конкурста мин яулап алдым. Бу зур дәрәҗәле лауреат исемен. Һәм шуннан соң мин бардым Сочига, ул лауреат исемен тагын исбаплап, миңа ул зур дәрәҗәле исем бирелде. Аның сәбәбе менә соңгы вакытларда анда бардым, монда бардым. Bütün dünya kongresi аркылы. Олар әгәр дә ярдәм булмаса ул конгресстан, миңа андый зур конкурсларда, чараларда катнашып та булмас иде. Аны дөресен әйткәндә, менә әгәр дә санап китсәк, соңгы конкурс булды Нальчикта. Ул Кабардино-Балкария үткәрде. Россия күләмендә беренче конкурс милли гармоннарда уйнаучылар конкурсы булды. Анда мин беренче урынны яуладым. Менә булай гына барлык эшне ташлап, Нальчикка чыгып китеп булмый бит инде. Аңа тигез җәйкене шул рәвештә мин чакырылган идем Новосибирск шәһәренә. Анда уйнагыз гармоннар, играй гармон дигән 7-нче халыкара конкурсында мен лауреат булдым. Анда 323 конкурсант, анда меңләгән гармончылар инде. Анда әле үзенең конкурска эләгүдә проблема, анда барып җитүе бер дигәндәй. Менә шул 323 гармончы конкурска допускать ителгән гармончылар арасында 11 лауреат булды. Алар арасында мин дә булдым. Бу соңгы конкурс. Нальчикка мин инде бардым октябрь башында. Октябрь бу 2023 елның башында. Аңа тигез былтыр мин Сочида булдым. Сочида шул һаман конкурс ингез гармоннар, ул беренче канал төшерә инде ансы. Шулай. Но анда да ярышмыйча булмый. Һәр кемнең ниндидер дәрәҗә исем аласы килә бит инде.
bir уйлаганда алар өчен бәлкем көтмәгән хәлдә булдылар инде, алар килерде, русча әйтеп куялар, неужели татарскую музыку можно так играть дигән, чөнки алар көтмәгәннәр, алар уйлый бит инде, вот татар музыкасы гади генә булырга мөмкин, тигеләр булай. Ә минем барлык теләгем ничек менә шул Bütün бормаларын күрсәтәсегез килә шулаймы? Мөмкин кадәр затларак итеп уйнарга. Чөнки ул гармон өстәл артында гына уйный торган инструмент түгел, ә ул уже серьезный инструмент. Менә аны профессиональ дәрәҗәдә күрсәтергә кирәк бит. Менә мин аларга Сайдашевның вальсын уйнаган идем. Хәдерләдә. Менә бәлкем уйнап та күрсәтермен сезгә. Алар шакатлар татар музыкасы шулай да яңгырашлы булырга мөмкин. Чөнки барсы да күнеккә суда дип ишетеп инде. Урысларны әйтеп инде, рус халкын. Анда бик дәрәҗәле кешеләр утыра. Жюрида Россияның атказанган артистлары, зур кешеләр. Алар синең 5 нота уйнавыңнан сизеп алдылар. Син әзерме бу конкурска, юкмы дигәндә. Менә минем әзерлек булды. Чөнки мин барасын белгәч дигәндәй, утырып аны шөгыльләнәсең, барасын шул ук конгресска рәхмәтемне әйтәсем килә инде. Василий Гаязевичка, Шәйхәрәҗгә беренчедә, онан соң тагын Данис Шакиров, менә яшь булса да, әйтеп үтим инде, яшь булса да, менә ул җитәкче буларак аңлап алды. Бер вакытта тыңламыйча, ул мәсьәләнең аңламыйча үз сүзен әйтми, әйтсә, эшли торган җигет. Менә ничә еллар беләм инде, прямо шундый җитәкчеләр булганда уйнап була дип әйтергә итәм инде. Ринат абый, ул бит инде менә бөтен дөнья татар конгрессында сезнең шушындый халкыбызны күрсәтә алганга күрә, профессиональ дәрәҗәдә уйнаганга күрә, ышаныч зур булганга күрә халкыбызны танытсын өчен менә шушындый зур конкурсларга җибәрәләр. Һәм сез иң мөһиме ышанычны аклап кайтасыз, һәм нәтиҗәдә менә шушындый бүләк булып сезгә олуг хезмәтегез өчен менә дигән гармоннарның берсе. Әйдә, Салих Сайдашев иҗат иткән көйне вәгъдә иттегез, уйнап җибәрегез әле. Шәп. Bir ilişkine oynadım. Çünkü hele oynaysa evreler uzunca uylagan kıyılara böyle kubeli. Bu garmonda kulga aşağıda kiri koyası da kilmiyor. Onlar oynaysa da kilip tura. Emne eytesi kile bana konkurslar hele uzun gene bara. No ondan başka benim hele garmonçular ansamblin, Tatar garmonlar diyen ansambline alıp barga tırışam. Mene biz soңғы bağırılar bizim Sverdlovsk өлкәсенең Аракаева дигән авылда үткәрелде уйнагыз гармоннар региональ ара конкурс. Без анда шулай күмәкләп ансамбль белән барып, мин әле үзем белән Арча бизәкләре дигән ансамбльне чакырдым. Һәм безгә бирелгән комфортабель автобуска утырып, без Аракаевны яракаран якын итеп, 1100 километрны Әхетмидә барып кайттык һәм күрсәттек. Менә ничегрәк татар көйләрен уйнап була икән. Чөнки алар анда сите яшәгән татар егетләре сокланып карыйлар. Ничегрәк нинди гармоннар, нинди гармончылар килгән икән, нинди көйләр уйныйлар. Аларга үзенә күрә үрнәк. Бу бер булды. Ә менә җәй көне июль айында без әле Актаныш гармоннары дигән конкурс. Анда шулай Башкортстандан, Көбейдән, Чиләбе өлкәләреннән, тирә-як өлкәләрдән килгән гармончылар, без анда гран-прилар алып кайтты безгә дә. Даже тәкә бирделәр. Тәкә. Егетләр үзләрен күрсәтә алдылар дип әйтәм шуннан. Ул тәкә дигәндән
ул тегене без картлар йортына берип калдырдык, конечно, бит. Алардан рәхмәт хатларын аларга бер үзенә күрә бәйрәм булгандыр инде. Менә ул актаныш булды. Менә аңа тигле без Ижевск дигән Удмуртия гармончыларны бу үзенә күрә үрнәк итеп күрсәтергә мигә. Анда әле ул читтә яшәгән татарларга менә татар көйләрен уйнавы читенә, алар бит сирәк ишетә дигән бит инде. Без аны күнеккән дә, без Казанда ул гөрләп тора. Гадәти кебек безгә Без күнеккән аңа. Тегеләр өчен ул зур үзенә күрә вакыйга. Чөнки алар карый менә ничегрәк уйнарга икән. Ничек менә татар милизмнар, татар борылышлар ничек уйнарга. Анда чөнки без конкурс гына түгел, мастер-класслар үткәрелә. Мастер-классларда без шулай катнашып, менә егетләр менә шулай уйнасагыз начар булмас иде. Менә шул нәрсәдә дә менә барганда Новосибирскига, анда татар башкорт оешмасы безне жакына 2 тапкыр миңа насип булды барырга. Менә 23 елны һәм 21 елны барырга туры килде. Анда яшәгән татарлар, башкортлар җыелышып безне көтеп торалар инде. Чөнки конкурс үтә ул 96 километр ераклыкта Новосибирскка. Алар көтеп тора, машина килеп алалар. Килегез генә. Без анда концертларын оештырабыз инде. Алар белән бергә җырлашып, менә бергә уйнашып, шул тигле алар зурлап каршы алалар инде. Анда бармыйса да мөмкин түгел. Без аны вакытын табабыз. Алар җыелыша. Новосибирск бик зур шәһәр ул. Алар бер-берен югалтмыйлар. Менә шул югалтмау өчен без дә анда килеп булышабыз һәм үзебезне күрсәтергә тырышабыз. Менә Ринат абый, мастер-классларда үткәрәбез дидегез, шушы урында сорап куйм әле. Сез бит мастер-класслар анда ниндидер теге конкурслар вакытында гына, ниндидер очрашулар вакытында гына үткәрмисез. Сез бит гомумән гармунда, хромда, баянда уйнарга теләүчеләр өчен үзегез үк китапларда чыгарасыз, әйеме? Менә Чувашиягә барырга туры килә, менә шундый семинарлар, алар чакыра дигән юк дип әйткән сүзем юк, но бер генә күрешүдә өйрәтеп бетереп булмый. Чөнки гармунда сөйләшеп утырып өйрәнеп булмый. Ансы да бар. Менә аның өчен менә китаплар чыкты. Ул русча самоучитель, һәркем үз алдына өйрәнерлек рәвештә эшләнгән китаплар. Ул менә бу гармон өчен бу хромка гармон дип йөртәбез бит инде 2 рәтле. Ул тальян гармон, менә безнең Татарстанның бренд буларак тальян гармон өчен. Курай шул халыкның халык арасында киң таралган инструментларның берсе курай. Аның өчен дә китап ясалды. Менә ул китаплар зур ярдәмен күрсәтә. Чөнки менә әле ул китаплар булган юк вакытны ничек иде. Гармон алалар, имя шалтырата башлыйлар. Как на них играть дип. Алар укытучылар дип әйтәм. Алар өйрәнмәгән әйтеп. Китап булгач бит алар укытучылар өйрәтә. Укытучы өйрәткәч, бала өйрәнә инде. Менә ул китаплар кая гына сорап итмәләр. Менә конгресс үткәргән ярмаркаларга киләләр бит, чит-илдән. Менә ул китаплар Германия китте, Канадага, Польшага, менә читтә яшәүчеләр бит. Аны килеп мине эзләп табалар. Менә шул китапларда, чөнки алар үз вазифасын эшли торган китаплар. Чөнки һәм андый китаплар күбрәк булсын дигән фикерем бар, теләгем бар. Менә сезнең кебек шушындый үз эшенә бирелгән кешеләр булганда, әлбәттә ул китаплар булачак, алга таба да чыгачак. Ул үзеңнән соң шәкертләр калдыру үзе бер зур бәхет бит әле, Ринат абый, әйме? Сез бит әле өстәвенә музыка мәктәбендә дә укытасыз. Менә музыка мәктәбендә бүген үз теләге белән баянда өйрәнергә, гармунда уйнарга өйрәнергә теләүче балалар бармы? Алайса бит зарланалар инде. Хәзер гармун тавышы да ишетелми, яшьләр бер нәрсә белән кызыксынмый дип. Сез ничек уйлыйсыз? Кызыксындыра белергә кирәктер. Чөнки магнитофон кнопкасына басу, конечно, күп таләп итми. Әлләнди әзерлек кирәк түгел дигәндә бастың, көне буе үзе киен уйнап утыра магнитофон. Менә
бала битинде өзүнүн колуна инструмент алып, гади генә көй уйнаса бит инде, аның күңеле үсә. Шунда укытучы тагын мактап та җибәрсә, кайтып өйдә шул тигез канатланып кайтып китә. Менә минем хәзер 8 бала, әле генә сентябрьдә генә башладылар Корейда йөрергә. Алар инде әниләрен шатландыралар. Мин алар дәрес вакытында яшә уйнатып, неге һәр телефонга яздырырга мөмкин бит инде. Шул тигез менә баланы кызыксындыра белергә кирәк. Менә ул кызыксындыру ягыннан нәрсә әйтәсе килә. Хәзер менә ГТРК каналында, яңа ТНВ каналында хәзер уйнагыз гармоннар һәм күңелләрдә тел ямыңнары дигән тапшыру цикл башланды. Ул менә әтиләр, әниләр белән бергә утып карыйлар. Менә бит безне телевизорда бездә шулай инде. Ул кызыксындыру шуннан киләдер. Үрнәк әйбәт Ринат абый. Ул менә шул тигле файдалы тапшырулар дип әйтәсе килә инде. Шуның өчен менә андый тапшырулар булсын иде, һәм туктамасын иде дип әйтәм инде. Менә ул тапшырулар күрсәтәләр, оста гармончылар менә ничек уйнарга мөмкин. Менә мин шулай уйнар идем дигән. Ринат абый, иде тагын бер кыска гына көй уйнап җибәрергә әле. Шулай җыр моң белән дигәндәй көйләребез белән барсын әле тапшыруыбыз. Әфәрин Ринат абый, шәп. Сикереп басып бейсләр килә. Менә гармончы шундый булырга тиеш бит инде ул. Әйбәт бөтен күңелләрне җилкетеп торырга тиеш. Менә без әле генә сөйләштек, балаларга да белем бирәсез, әйме дәреслекләрегездә чыга дип. Менә үзегезне кем кызыксындырды гармонда уйнарга, өйрәнергә? Үзегез ничә яшьтән бирле кулыгыздан гармонны төшермисез? Ничек булды ул? Менә без гаиләдә 6 бала идек. Идек дип, 6 бала һаман да әни юк, 6. Менә ул вакытны, әгәр искә төшерсәң, безне кич белән утырталар. Электричество юк иде, мин Башкортстанның бер төпкел районы, Мәчетле районыннан, анда безнең әле электричество да юк иде инде. Менә лампалар, реально, менә безне утырталар, әти әни мандолина, ул вакытны мандолина бик инде. Гармоннар бик ни хәтерләмим гармон булганы. Менә утыртып, билем әни укытучы булгач, аларны педучилищеда өйрәткәннәр, иткәннәр беләләр. Әти үзе өйрәнгәндер инде. Менә без 6 бала, мин 5-нче дигәндә, менә шуннан килгәндер инде. Чөнки андый сәнгатькә ярату хисе гаиләдән киләдер дип әйтәм. Аннан соң апаларым уйный башлады, ул мандолиналарда, без җырлавыгыбыздыр инде, без бийбез. Аннан соң ишектер әти алып кайтты райцентрдан гармон. Әле шул ул гармон итальян гармон булды. Казан фабрикасы 12 сумда 50 тиен икән. Хәтерләмәм шуны. Но аның кызык вакыты нәрсә булды? Мин малайлардан иң кичкенәсе, ике абый, алар гармонга талашып сугышмаганнар, талашып икәндә, арада гармон буш калды һәм
Ol эләкте. Насип Менә булды шул сезгә. нәрсә мине һаман истә, күз алдында торган шикелле инде. Ул гармунда уенда белмим инде. Әйе. 5 яшьлек бала менә шул гармунны күрү, шул 5 яшь булгандыр инде. Менә шуннан итте. Аннан соң инде хромка булды. Аннан соң да абый не товары почты дип Туладан не алып кайт заказ иткән Тула баяны. Ул вакытлар менә шулай иткән. Аннан соң инде бу конкурста район конкурсында ничектер мен дәрәҗәле урын алып, мине Уфага җибәрделәр укырга. Ул шундый махсус музыка мәктәбе. Хәер ул бик күренекле мәктәп булып китә инде. Менә сезгә таныш кешеләр, Казанда билгеле кешеләр, алар безнең мәктәпне бетергән кешеләр менә Иннур Кулахметов, менә сез Альфред Яхшынбетов, алар безнең мәктәп җегетләре. Менә теге монда оркестрда бик күп безнең мәктәптә укыган иләр. Опера театрында, симфоник оркестрда, нинди, шуны күренекле мәктәп дип әйтәм инде. Ә миңа да шул мәктәптә укырга насип булды. Барлык чыгыш менә бу мәхәббәт тууы гаиләдән. Ринат абый, менә сез гомумән шундый кеше, әйме, сез гомерегез буе менә шушы көнгә кадәр үзегез белгәнне үзегез ниндидер теге конкурсларда катнашып, дәрәҗәле урыннар алып кына түгел, сез һаман да үзегез белгәнне кешегә дә өйрәтеп, һәм башкаларны да туплап тора торган кеше. Менә шундый кызыклы кешесез. Сезнең бит инде тормышыгызда берничә ансамбльне җитәкләгәнсез, ансамбльләрне оештырып, аларны халык каршына чыгаргансыз. Менә хәзер сез Татар гармуннары дигән ансамбль белән бергә. Безнең Казанда уза торган Уйнагыз гармуннар фестивале, ул шулай ук бөтен дөнья татар конгресс тарафыннан оештырыла бит. Мин ул фестивальдә менә ничә еллар мин ул фестивальне төшерәм, тапшырулар эшләмәйме. Мин ул фестивальдә сезнең катнашмый калганыгызны күргәнем юк диярлек, әйме. Ничә еллап катнашасыз менә бу Уйнагыз гармуннар фестивалендә? Менә аңа тикле дә бик күп катнаша торган. Мин 2007 елга тикле мин Түбән Кама шәһәрендә булдым. Анда бик күп минем коллективлар, ул коллективлар өчен күп дигәндә менә кайдыр коллектив барлыкка килде. Алар әйтә инде, Нәсәбич китмәгез инде, зинһар китмәгез, ташлабас. Аның түләве дә шул гына булгандыр. Хикмәт акчадан түгел бит инде. Ә менә Казанга килгәч, менә Татар гармуннары дигән ансамбльнең җитәкчесе Елүс абый Мазитов Улугайга әйтте, "Инекәем, мин улугайдым инде, әйдә үз карамагыңа ал әле." Әмма ул таныш эш, мин белгән эшем дигән. Ә менә хәзер ул коллективта шәһәрнең күренекле гармунчылары кызыксындыру дигән нәрсә, онсы да шул әйбергә менә хәзер санап китсәм, менә минем ике кеше, ике гармунчы Биектаудан киләләр инде. Яңа Ширмә дигән авылдан. Менә ике кеше минем Салмачы дигән поселоктан йөри. Атары, ана Северный поселок дип әйтәләр. Менә күрәсезме, аннан соң Кылки. Төрлесе төрле җиргә шәшелеп яшәп яталар. яталар бит. Белеп тә бетерә. Мен булганым да юк. Аралар бит ерак. Киләләр. Кайсы мәдәният йортында шөгыльләнәсез? Бу урман арты мәдәният йортында biz bulay şehir içinde bizning ansambl şu kultur bedeni uzakka qori turan ansambl bolarak indi. Hemen kişiler bit yürüyorlar. Bugün yani en ulusu tügüleli Eduard abiga bugün 84 yaş bulup gitti. En ulusuna hemen 5 yanvarda Razi abiga Hamzinga 88. Менә ничек кирсәдә нинди Ходай Тәгалә биргән көч киләләр бит. Әле килеп кенә мин анда алар белән сөйләшеп утырып түгел. Алар конкретно задание. Сез бит репетициялар ясап, өйрәнеп. Шунсыз булмый. Әле алар гына түгел, өйгә өешеп биреп дигән. Хәзер менә бик уңайлы смартфоннар булуы. Мин яздырам, аларның нинди өйдә нинди гармонын беләм бит, нинди танайстагы. Шул танайса мин аларга яздырып бирәм. Алар аны өеш итеп кабул итәләр. Һәм чөнки килүенә әгәр аның күршесендә утырган уйный икән, ул уйнамагач, ул уже сизә. Булай ярамый икән, вакыт табып шөгыльләнергә кирәк иде. Әйткәнемчә, гармонда сөйләшеп өйрәнеп булмый.
Ol şehirnin en görüntülü garmonçuları dip aytası kile indi. Kişiye kızık bulur iş. Мен şu ılığa da, ılık kişiye de, kişiye de kızık bulur. Kızık bulsa kişiye ул вакытында таба, ул ничектер барыбер шөгыльләнә, барыбер өйрәнә дигәндәй. Шул исәптән мин башкалардан искәнем дә бар инде. Менә ул күрсәтмәй, ул өйрәтмәй, мин белгәнемне кешегә бирәсем килә. Ул ничектер аерма минем шулдыр инде. Белгәнемне мин ничектер аларга сеңдереп, аларга өйрәтеп нидәсе килә инде. Барлык теләгем шул инде. Ул шулай булырга тиештәренә табый. Әгәр дә инде без бүгенге көндә милли моңнарыбызны, мирасыбызны саклыйбыз дип әйтәбез икән, ни өчен үзеңне белгәнне кешедән яшереп утырырга? Мин аннан соң мин үзем дә алардан өйрәнәм. Чөнки алар төрле яклардан җыелган кешеләр, төрле төбәктән, ну Татарстандан дип әйтү миндә, ну төрле төбәк, алар менә бурмалар, бизәлешләр, алар һәркем үзенчә гармончының бер гармончы икенче гармончыдан нәрсә белән аерыла. Ул үзенчә уйный. Ул үзенең күңелен биреп ул моңга тарата бит. Менә шуннан да килә инде. Мин алардан сорыйм, менә ничек моны уйнадым? Мин уялып тормыйм ул нәрсәдән. Әгәр дә син укымаган дип тормыйм. Әгәр дә өйрәнерлек булса, мин рәхәтләнеп алардан да өйрәнәм. Менә шулай без бергә бик тату яшәйбез дип әйтәс килә. Ринат абый, ул бит инде менә гомергә теләсә нәрсә булсын, ләкин гармончыга һәр вакытта да һәр кеше кызыгып, ниндидер теге үзенә бер төрле көнләшү белән, әйбәт көнләшү белән карый. Әйбәт гармонда уйный белүче кеше ул ниндидер бер шундый илаһи көчкә ия кеше кебек. Ә инде менә кызлар андый гармончыларны, ай, хай ничек яраткан, элек-электән шулай инде ул. Шуңа күрә сез мөгаен бик кызлар арасында популяр булгансыздыр, әйме? Кызларның күзе еш төшә идеме? Белмим, мин ялчан кеше буларак тормышта аңа бик игътибар бирмәгәнмендер инде. Оглап бетермәгәнсездер, әйме? Шулай инде. Шул исәптәндер инде Ходай Тәгалә миңа кызларны күп итеп биргән. 3 кызым, 3 оныгым, кызлар. Гел кызлар. Гел кызлар. Шуның өчен миңа теге андай аерма мин бик сизмим дә дигәндәй. Менә шулай Ходай Тәгалә шулай кушкандыр, 3 кызым, 3 оныгым дип әйтәм мин. Мин инде бу сорауны сезгә ни өчен бирәм? Үзегезнең хәләл җифетегез, хатыныгыз белән ничек таныштыгыз? Гармон таныштырдымы, әллә башка сәбәп булдымы? Уку вакытында элек безгә вакытта дискотекалар фәлән. Без бергә укыдык бигәндә. Ул миннән соңрак, 1 елга соңрак. Ну, ул Ходай Тәгалә шулай кавыштыргандар инде. Шуның өчен мин укып бетерүгә, аны укып бетерүгә көтеп дигәндәй, менә шулай тормыш әйләнеп китте инде. Тормыш башы безнең Түбән Камада итте. Менә мин анда барлык булган белемнәре менә әйтеп үтәсе килә инде. Шул Нардуган җыр бию ансамбле, ул ни менә миңа дәрәҗә исемнәр яуларга биргән ансамбле. Мин бик актив рәвештә катнашкан ансамбль дип әйтәм. С нуля дип русча әйткәндә инде. Шул Мунча ташы театрын беләсез бит инде. Менә аның музыкаль җитәкчесе иң беренчеләрнең берсе мин була идем инде. Менә ничек? Ана җидегән чишмә бик күренекле оешма була торган. Анда ничә еллар актив рәвештә. Ул Түбән Кама үзенә күрә минем тормышымда балалар анда тудылар, анда үстеләр. Мин үзем дә анда үстем, иҗади яктан үстем. Чөнки шәһәр бер компактный булса да, шулай төрле яктан килгән кешеләр, анда мин бик күп ансамбльләрем бар иде. Иң аның тагын бер бар. 755 курайшыны бергә чыгарып бастырып өйрәткән, менә шул минем китаплар аркылы, минем методика буенча өйрәтелгән балалар, менә ул бит 755. Әйдә күбрәк тә булыр. Костюмнар җитмәде. Шуның сәбәбе бер генә инде.
Менин нәрсәдәге әйтәсе килә, баланы өйрәтсәң, бала өйрәнә ул. Шулай. Өйрәнә. Менә улларның, улы педагогларның, ата-ананың барлык тырышулар шул яктан булырга тиеш. Баланы өйрәтергә. Мен кая вакыт әйтеп куям, начарлыкка алар без сездә өйрәнер. Шулай бит. Менә безнең барлык теләгебез шул булырга тиеш. Баланы кызыксындырып һәм яхшылыкка өйрәтү. Чөнки аны югалту җиңел. Менә бу хәзерге заманда доңгыр дип йөртәм инде, менә бу ритмик рәвештә алар бик көчле эшләнгән аппаратура хәзер бик көчле, но ул моң дигән нәрсә ул күңелдә булырга тиеш. Ринат абый, менә сез бик күп көйләрне беләсез инде, әйме? Шулай да сез уйный торган көйләр арасында үзегезнең менә иң яратып уйный торганыгыз, үзегезгә ниндидер бер ял бирә торган дип әйтимме, күңелегезне эретә торганмы, нинди көй? Менә безнең гаилә көе бар инде. Ул булда булса Зөләйха. Бик матур көйләребезнең берсе заманында бу инде безнең Рәшит абый Вахаповларның яратып башкарган җырларының берсе инде, шулай бит. Шулай. Менә без туганнар, biz 6 туган барыбыз да исән сау, менә без җыелганда ул җырны без башкарып, әти әнине искә алу җыры дип тә йөртәбез. Безнең гаилә җыры инде. Шуның өчен әзрәк докунау да булгандыр инде. Чөнки искә төшә, ул бала чаклар, әти әни күз алдында килә бит. Һәр кемдә шундый яраткан, һәр кемдә күңелендә йөри торган көйләр бардыр инде ул. Алар ансыз булмыйдыр. Менә безнең көй Зөләйха татар халык көе булды. 2024 ел ул Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан шәхесләр елы дип игълан ителде бит. Шәхесләр ул инде безнең арабыздан китеп барган, кайчандыр яшәгән шәхесләрбез генә түгел. Менә сезнең кебек безнең арабызда яшәгән, зур дәрәҗәләргә ирешкән һәм инде бүгенге көндә менә шушы 21 гасырда халкыбызны, милләтебезне дөньяга таныта торган шәхесләребез елыда. Менә шундый шәхесләрнең берсе ул. Бу сезнең елыгызда бит. Шәхес буларак, халкыбызның көйләрен танытучы шәхес буларак, сез бүген халкыбызга нинди сүзләрегезне җиткерер идегез? Менә бу сорауга җавап бирүе җиңел дә, авыр да. Чөнки милләтне күрсәтә, милләт итә торган нәрсәләрнең берсе ул тел булса, икенчесе музыка, моң дип әйтәсе килә инде. Менә шул нәрсәләр югалмаса, милләт тә югалмый. Шуның өчен безнең барлык теләгебез, барлык омтылышыбыз булырга тиеш. Милләт буларак үзебезне саклап калырга. Аның өчен эшләр безнең эшләнми дип әйтеп булмый. Без күнеккән зарланырга, яхшылыкны карый да белергә кирәк, күрә дә белергә кирәк. Шул яктан югалтмыйк без үзебезнең телебезне, югалтмыйк без үзебезнең моңыбызны. Барлык теләгем минем шул. Бик зур рәхмәт менә мондый матур теләкләрегез өчен, әйбет. Ринат абый, нинди хыялыгыз бар сезнең? Хыяллар күп инде. Хыяллар күп. Менә барлык булган белемемне, әле яшь улгая бара, белемемне, белгәнемне киләчәк буыннарга бирәсем килә иде. Менә бу педагог буларак. Һәм барлык теләгем гаиләмдә булсын иде, тынычлык, булсын иде, сәламәтлек, тәртип һәм бәхет. Амин. Ринат абый, шулай булсын, әйбет. Бик зур рәхмәт сезгә бүген
тапшырыбызга килген өчен, менә шушылай күңелегездә булганнарны сөйләгән өчен, матур моңнарыгызны бүләк иткән өчен, без әле киләчәктә дә сезнең конкурсларда катнашып, зур дәрәҗәләргә ирешкәннәрегезне ишетеп, һәрбер менә шушы гармунчылар җыелган бәйрәмнәрдә сезнең моңнарыгызны тыңлап, шатланып, куанып яшәргә насыйп булсын, сезнең ансамблегез белән бергә чыгышларыгызны күрергә язсын. Ә хәзер әйдәгез, менә тапшырубызда саубуллашу алдыннан тагын бер көйне сыздырып җибәрик әле. Ул көй колымда гармун булгач, гармун көй булсын әле. Әйдә булсын әле. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Россиядәге иң яхшы, иң шәп гармунчыларның берсе Ринат абый Мөхәддинов иде. Әңгәмәне Әнҗе Шәйхетдинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.